Татар милли стратегиясы кабул ителүне без бик зур шатлыклы вакыйга һәм җитди вакыйга дип кабул иттем мин үзем. Без аны бик яхшылап өйрәндек районда. Һәрбер кешегә җиткерергә тырыштык, аларның тәкъдимнәрен җыйдык һәм инде конгресска безнең эшләнеш барышында ук ул фикерләрне тапшырдык, җыйнадык. Гомумән безнең райондашларыбыз аны бик яхшы кабул иттеләр. Һәм инде иң кирәклесе ул бердәм стратегия. Безнең милләтебезне берләштерүче, аның үсеш юлларын күрсәтүче стратегия булды. Киләчәктә дә без менә бөтен эшләребезне Ак Калфак оешмасы эшчәнлегендә шушы стратегия нигезендә алып барабыз. Районыбызның һәрбер районның үзенең үзенчәлеге булган кебек, үзебезнең телебезне, милли гореф-гадәтләребезне, милли бизәкләребезне саклауда без стратегия буенча эшебезне оештырабыз. Саба районы инде ул татар телебезне, туган телебезне, милли гореф-гадәтләребезне, тарихыбызны саклаучы милли тарихи бер төбәк. Бездә бик матур гореф-гадәтләр сакланган. Менә шу гореф-гадәтләребезне саклау юнәлешендә Ак Калфак оешмасы белән бик тыгыз эшчәнлек алып барабыз. Менә бездә районыбызда бик матур Явлаштау дигән авыл бар. Шушы авылда иң беренче без үзебезнең җыеныбызны үткәреп карадык. Һәм без монда район яшьләрен җыйдык. Аны яшьләр көне итеп үткәрдек. Явлаштау халкы белән бергәләп элеккеге кыз бирү, килен төшерү йоласын, килен токмашы йоласын күрсәттек. Безнең яшьләребез нәкъ борынгы гадәтләр буенча кыз йортына килеп, аның кулын сорадылар. Һәм инде шушы кыз зату, аны матур теләкләр, күршеләрнең ризык пешереп алып керүләре, менә шуларның бөтенесен җыйнап, бик матур юла итеп эшләдек. Һәм инде киленнәребез безнең килен токмашы пешереп, бөтен килгән кунакларыбызны әле сыйлады да. Инде милли бизәкләр, милли саклау юнәлешендә саба сөлгесе, җиңү кулъяулыгы конкурсларын менә иң кирәкле һәм файдалы конкурслар, бәйгеләр дип әйтер идем. Алар инде бөтен районыбыз катнашында элеккеге бизәкләрне өйрәнеп, шушы бизәкләрне яңартып, без яңа сөлгеләргә төшердек. Һәм инде кулъяулыкларыбызны егетләргә бүләк иттек. Саба Сабан туе мәйданын тутырып, саба сөлгесе белән халыкка күрсәтә алдык. Безнең туган телебезне саклау юнәлешендә татар телен үстерү максатыннан без әдәби марафоннар уздырабыз. Район күләмендә дә аерым уздырыла, һәм инде республика, бөтен дөнья күләмендәге әдәби марафоннарда инде 4нче тапкыр Саба районы иң күп татарча китап укучы район булып таныла. Биредә инде төрле яшьтәге кешеләр катнаша. Балаларыбызны аеруча катнаштыруны максат итеп куябыз. Һәм менә шушы эшләрнең барысы да безнең шушы милли стратегияны тормышка ашыру юнәлешендә башкарыла торган матур эшләребез дип саныйм.